Хәерле сәгатьтә хөрмәтле тамашачылар. Һәр барчагызга күтәренке кәефләр теләп, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Исәмәт авылында урнашкан балалар һәм яшь үсмерләр социаль приюты бүлекчәсе хезмәткәрләре үзләренең хезмәттәше Латыпова Ләлә Тимерзахит кызын олы бәйрәме 50 яшьлек юбилей белән чын күңелдән котлыйлар, дип башлана бүгенге редакциябызга килгән котлау хаты. Безнең хезмәттәшебез 2004 елдан бирле приютта тәрбияче булып эшли һәм яраткан эшенә тугры кала. Ул балаларны җыр-моңга, төрле кул эшләре серләренә төшендерә. Балаларны үзенекедәй күреп, һәр сабыйга күңел җылысын, игътибарын биргәнгә, балалар да аны бик ярата, хөрмәт итә. Гаилә тормышында да безнең Ләлә Тимерзахит кызы үрнәкле тормыш иптәше. 1992 елдан үзе кебек тырыш, Исәмәт авылы егете Латыпов Рәшит белән кулга-кул тотынышып, ныклы гаилә булып, бер ул, бер кызга гомер бүләк иттеләр. Балалары да башлы күзле булып, үзәлле тормыш көтәләр. Бүгенге көнне хезмәттәшебез яраткан дәү әни карты да булды. Ләлә Тимерзахит кызы җыр-моңга бай кеше буларак, Исәмәт авылы клубында оештырылган бер чарада ансыз үтми. Ул башкарган җырларны авыл халкы яратып тыңлый. Без аңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән, озын гомер белән яшәүеңне генә телибез. Дөньядагы һәр бер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында. Ап-ак карлар кебек бәхет яусын, туган көннең һәр бер таңында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа, сәламәтлек, бары шатлыклар. Иң изге теләкләр белән Исәмәт авылында урнашкан балалар һәм яшь үсмерләр социаль приюты бүлекчәсе коллективы. Хөрмәтле Ләлә Тимерзахит кызы, алтын юбилейгыз котлы булсын дип, тагын да сезгә дәшәбез. Эш урынын икенче гаилә диләр. Биредә бер-береңә хөрмәт, бер-береңне аңлау булганда гына уртак максатларга ирешеп була. Киләчәктә дә намуслы хезмәтегезнең җимешләрен татып, хезмәттәшләрегез белән бер юнәлештә фәһемле эш алып барып, яшәүдән ям, эшегездән тәм табып яшәргә язсын. Җыр бүләгебез сезнең хөрмәткә яңгырый. Sağışlanma doğan gününde yıllarım ussa da köngüllerim tulsa da şadlıkta ötsün zeynin bugünkü doğan günün yıllarım
Təbriklibez tuğan günündə Təbriklibez tuğan günündə